Рафис деп кычкырып экен. Мен шул нәрсәтесе иле шул кызны бер заман Ибертим Шакалов. Ул Рафисны судит итү, ул бүтән татар халкын судит итү. Бүтән мөселманнарны судит итү. Бу бездән көлү. Без Мәскәүнең олигархларына, жуликларына, бандитларына 750 миллиард акча түлибез үзебезнең кисәдән. Рәхмәт. 600 миллиард бирдек. 750 миллиард. Дамир әфәнде, менә Рафис Кашаповны шулай яшереп йөрүләрен ничек аңлаталар? Бу инде ничек дип әйтсәң дә моны аңлатып булмый. Бундай кабахәтлек, мондый скрытослык, мондый явызлык, наверное, теге ФСБ органнарының шундый югары тушкада эшләүләре. Булар теге безнең разведчиклар чит-илләрдә. Шушыларга тиңлеме бу? Моннан да артык кабахәтлекнең буласы юк, булмаса. Шуның өчен алар Рафисны куркытып, аны язалап, безнең татар халкын куркытырга уйлыйлар. Безне тиз чуктырган. Булачак түгел. Без әле үзебезнең дәүләтебезне торгызганчы соңгы көнебезгә хәтле көрәшәчәкбез һәм азатлыкны алып үзебезнең мөселман дәүләтен Татарстаныбызны мөселман дәүләт итеп төзәчәкбез. Менә Рафис Кашаповның адвокаты Рустам әфәнде бүген мәхкәмәдә ни турында сүз булды? Сегодня рассматривалась мера пресечения об избрании меры пресечения во время суда содержания под стражей в следственном изоляторе, а также подлежало рассмотрению ходатайства об исключении доказательства со стороны защиты, заявленной стороны защиты, как допустимых доказательств находится с нарушением закона. Это экспертиза, которая имеется в материалах дела. Она называется экспертиза судебная, судебная психолого-лингвистическая экспертиза, которая была произведена по записям в блогах ВКонтакте, опубликованным Кашаповым Рафису. Вот Рафису Кашапову слово дали? Да, ему дали слово. Он выступал, указывал о необходимости отклонения ходатайства гособвинения об избрании меры пресечения содержания под стражей, так как у него ухудшилось состояние здоровья. В настоящее время он принимает медикаментозное лечение и, соответственно, просит освободить его из-под стражи, заменить на домашний арест. На ваш взгляд, почему Рафиса Кашапова вводят в суд по секретным дверям, не показывают народу, можно сказать? Ну, конечно, я не имею права комментировать, но, на мой взгляд, в избежании каких-то, может быть, публичных реакций, общественной реакции, которые сегодня собрались лица, которые сочувствуют Кашапову Рафису. Ринат әфәнде, сез инде менә Рафис Кашаповка барган мәхкәмә эшләре белән, мәхкәмәнең барышы белән таныштыр инде, сездән инде фикерләр. Biz indi менә ярты ел буенча Рафис Кашаповны яклап төрле чаралар күрсәтәбез. Үзем менә мин шәхсән тырышам бөтен маскүләм чараларга чыгарга, бөтен мәгълүматны бирергә. Аннары безнең татар иҗтимагый үзәгенең пресс-центры фотосызгыны бер бар, бөтен материалларны шунда куябыз. Иң беренчедән әйтергә кирәк. Менә безнең bu mahkeme sistemisi, Россия системасы бигрәк zulümlük tarafına bükrəyib, eğilib bitkən. Çünki менә hiç de gayipsiz менә bu makaleler için hazır angar 9 yıl türmə yandı. Менә бүгенге мәхкәмәнең барышы белән Рафис Кашаповны алып кирү, алып чыгу рәвеше белән ризамысыз? Ни өчен халыкка күрсәтмәделәр? Менә hiç de риза түгелбез. Әлбәттә, менә бу мәхкәмә утырышлары ачык булырга тиеш. Хәтта Нурзия Кашаповна хатынын да менә мәхкәмә залына кертмәделәр. Без менә нәрсә дип уйларга да без белмибез. Бәлки менә монда 100-гә якын кеше килгән яклап.
Бәлки шулардан куркыпмы, менә монда килеп тавыш куптаралармы дип белмибез әлегә. Әмма дә мәхкәмәнең хакиме Шакуров белүем кадәр фамилиясе, бу ябык була дип, предварительное слушание дип беркем дә кертмәде.